Менә сүз булды дәреслектәрдә милли төбәк компонентына урын эз алу буенча. Беренчедән укытучылар дәреслектә булган әйберне генә өйрәтә дигән сүз дөрес түгел. Дәреслектә булмаганнан тышта безнең инде интернетта әйберләр бар бит инде. Кем менә мәсәлән Илһам Шакировларны, Әлфия Заруннарны музыка дәресендә укытмаска дигән әйбер юк. Бусы беренче. Икенчедән biz бит инде эш программалары төзибез. Һәрбер укытучының да эш программасы бар. Бу эш программаларын укытучылар инде теге тырышкалык, калык дигән сымак җайлы бит инде интернетка керәбез дә бездән скачать итеп алабыз. Барыбыз да түгел. Ләкин күпчелек шулай эшләйбез инде. Һәм анда инде ул булмаска да мөмкин чыннан да. Ләкин һәрбер мәктәптә дә белем бирү программалары бар, образовательный программа. Аның 3 бүлектән тора бит инде: целевой, содержательный, организационный. Һәм инде мин моны бу программаларны үзем эшләгән кеше буларак, теге төбенә төшеп инде менә рус хатыннар белән бергә инде алар өйрәттеләр, нинди өлешләрдән торырга тиеш, монда нәрсә булырга тиеш дип. Һәм менә шушы өлешләргә анда бит инде аның содержательный өлешләрендә дә музыка фәне дә бар, технология дә бар, география дә бар. Һәм шунда без инде төбәк компонентларын керттек. Менә шу рабочий программаларны укытучылар төзегән вакытта менә шу белем бирү программасына карап үзләренең мәктәбенекен, чөнки белем бирү программасын һәр мәктәп үзе төзи. Менә шушыннан алып үзләренең эш программаларына кертергә тиешләр. Әгәр дә менә шуны кертәбез икән, безгә дәреслектә юк бит ул, эш программасында юк бит ул дигән әйбер булмаячак инде. Менә бу мин моны ни өчен әйттем инде? Хәзер бит инде грантлар бар инде. Менә грантка килгәчтә дә нидә министрлыктан. Нәкъ менә укытучыларның 3 еллык эш программаларын тикшереп чыктылар. Нәкъ менә шушыны тикшерделәр. Төбәк компонентлар бармы? Музыкага кергәнме менә шу шаирлар? Без әгәр дә анда юк бит ул дип утырабыз икән, аны берәү дә кертмәйбез.